Җәйнең 5-нче көне кояш кыздыра, кәйфләр шәп, ял турында уйланыр өчен нәкъ вакыты. Ял күңелле һәм иң мөһиме зыянсыз булсын өчен бүген нинди куркынычсызлык кагыйдәләрен искә төшерергә кирәк һәм ничек дөрес ял итәргә кирәк. Шул хакта сөйләшәбез. Кунаклар безнең чыннан да файдалы да бар һәм бәлки мотивацион кунакларыбыз да бардыр. Шуңа күрә килгәнегез өчен зур рәхмәт. Әйдәгез шушы темага кирип китеп карыйк әле. Су коену сезоны башланып китте дип әйтергә буламы. Менә 2024 елның су коену сезонында Татарстанда 60 комлык ачылачак. Шуларның 13-е яңа дип беләбез. Күпмесе инде ачылды һәм яңалары кайда урнашкан? Бик дөрес, быел аз күләмлек инспекциясенә 60 заявление декларация тапшырылды. Менә шул пляжлар буенча ачылырга тиешләр дип. Шуларның арасында китерергә кирәк 50 пляж ул муниципаль пляжлар, общедоступный, ачык пляжлар. 7-се ул ял базаларында урнашкан, 2-се балалар ял итү лагерьләрендә, берсе санаторий территориясендә урнашкан. Бүгенге көндә әлеге 60 пляжларның 20-се ачык. Һәм бик дөрес әйтеп китәсез, быел әйтеп китерергә кирәк яңа пляжлар ачыла. Ул Яшел Үзән районында, Югары Услан районында, Спасск, Лаеш районында, шулай ук Мамадыш һәм Әгер районнарында яңа пляжлар ачыла. Менә яңа комлыклар ачылыр өчен нинди таләпләр үтәләргә тиеш? Беренче чиратта әлбәттә инде ул әзерлек эше алып барырга тиеш, һәм шулай әйтеп киткәнчә инспекциягә заявление бирелә 30 көне ачылу алдыннан пляжның, һәм ничек оештырылырга тиеш, менә махсус оештырылган пляж. Беренче чиратта әлбәттә ул коткаручылар, коткару посты, җиһазландырылган коткару посты, анда посты димәгәндә көймә булырга тиеш, коткару жилетлары булырга тиеш. Су чисталыгы тикшереләме? Су чисталыгы әлбәттә тикшерелә. Ул эшне Роспотребнадзор алып бара. Ул белгәнемчә, алар менә бөтенләй коену сүзу буенча алып баралар эшне. Безнең чиратта инде без тикшерәбез, менә шул коткаручылар булсын, һәм менә коену участогы буйлар, аларга калкавыклар, буйлар булырга тиешендә, менә коену акватория пляжы. Шулай менә балалар өчен махсус коену җирләре була пляжларда. Шуңа күрә без гел тәкъдим итәбез, ял итү өчен менә махсус җыштырылган җирләрне сайларга кирәк. Су белән бәйле тагын бер алайсыз сорау, менә бу әле вак суднолар белән, шәхси суднолар белән дә йөрүшләр бар бит, әйме? Аларга карата нинди кагыйдәләр үтәләргә тиеш, алар нинди кагыйдәләрне үтәргә тиеш? Әлбәттә, аз күләмле кимәлләр белән чыкканда, әлбәттә таләпләрне истә тотырга кирәк. Беренче ул һава торышын карарга кирәк чыкканда, һәм шулай ук менә әгәр дә көймәгез 4 метрга хәтле булса икән, без палубасыз коткару жилетларын киергә тиешләр. Коткару жилеты менә мәсәлән сезнең көймәгездә 5 кеше икән, димәк 6 коткару жилеты булырга тиеш. Алар размер буенча туры килергә тиеш. 12 яшькә хәтле балалар шулай коткару жилетлары үзләренә киергә тиешләр. Әйе, менә комлыкларга килгәндә, Гүзәл ханым, сезгә сорау бирәсем килә. Суга, менә комлыкларга барганда, суга кергәндә нәрсәне истә тотырга кирәк һәм нинди авыруларны ияртергә була шул безнең менә сулыкларда? Кая коенырга киңәш итмәс идегез сез табиб буларак? Алдан әйтеп киттеләр инде. Бүгенге көндә Роспотребнадзор буенча ул күлләрнең чисталыкларын, бактериаль ягыннан, вирусологик пычракланулар диләрен, дәрәҗәләрен, аннары химик шартларын барсы да инде бик яхшы тикшерәләр. Әгәр дә инде рөхсәт булса кыенырга, димәк, ул күл яхшы, чиста һәм безопасный диләр. Куркыныч түгел инде. Ләкин барыбер бала-чагаларны карарга кирәк, әти-әниләре әһәмият бирергә тиешләр. Суга кергәч, авызларны ачып, ул суларны йотып эчергә ярамый. Ни өчен? Барыбер бик яхшы гына тикшерсәләр дә, суда бит төрле бактериологический микроблар булырга мөмкин. Алар бит үткер, йыгышлы кәсәлләргә, ширләргә китерәләр. Әйтеп китимме инде микроблар булырга? Әйтеп китегез әле. Бик куркыныч ахырсы. Дизентерияга китерергә мөмкин. Үткер ишәк авыруларга китерергә мөмкин. Вирусологик үткер ишәк авыруларга барыгызга да
bilgili bik naşar şirler noroviruslu, astrovirus, rotaviruslu infeksiya alar bilen de köpçülük balalarda, allarda ağrılar. Hem bütün mikroplar, bakteriyalar alar indi organizmga kirege mümkün. Şuna göre azgina saqlanma bırak, әһәмият berip kıyınırga gerek. Su koyunu sezonu başlanğaç sizge patsientlar sonu orta mı bu? Ağrılar bilen kilişi. Siz için bizler adette Aydar Efendi cevap vereyim değil mi? Onun sonlar olarak işli bölümü. Neşik artık bita var mı ne yaptığı? Kinet kine artık. Бары бир да инде бит Роспотребнадзор тикшерә сулыкларны. Шуңа күрә монда инде иңелек куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү. Иң кызыгы безнең тикшергән күлләрдә без коенырга яратмыйбыз. Авылдагы пластикларда коенырга проблема яратабыз. инде ул эчемлекләрне кулланып суга керү. Һәм нәтиҗәдә кешенең вафат булуы. Һәм югалуы бу иң зур куркыныч хәлләр, иң котлаулы хәлләр дип әйтгәндә, ләкин менә бу сулыклардан тыш бит әле безнең башка төрле йогышлы авырулар турында онытырга ярамый. Әгәр дә инде безнең сезон бар битте дип әйтәбез без, мәсәлән, шулык булмай үтәл буенча әйтәбез икән, сезон ул дәвам итә. Авыручылар бүгенге көндә менә йогышлы авырулар белән эшләүче табиблар фикерләүенчә әлеге авырулар чәчәк ата. Шуңа күрә әгәр дә сез ялга барасыз икән, иң беренче чиратта сез үзегезнең менә шушы вакциналарның куелмавын тикшерергә тиешсез. Әгәр дә бигрәк тә чит илгә барасыз икән, чөнки шулык булмай үтәл, аннан соң инде клещевой энцефалит, аңа без вакцинацияны Булмай үтәл коклюш, әйе, чөнки бу ни өчен хәзер шундый кызык статистика бар, кызык дип әйтик инде куштырнаклар эчендә. Ни өчен балалар белән бер рәттән олы яшьтәге кешеләр дә каты авырый менә шушы булмай үтәл белән. Бу нәрсә дигән сүз? Мәсәлән, бер купада баралар икән кешеләр, инкубацион периодтан соң авыру бала бара икән, мәсәлән, һәм аның вакцинасы юк икән, һәм олы кешеләрнең вакцинасы булмаса, бу купадагы барган бөтен кешеләр, алар дүртесе дә авырып китәргә мөмкин. Һәм инде бу авыру кешеләр диңгезгә баралар. Һәм инде инкубацион периодтан соң әлеге диңгездә ял итүчеләрне алар шул ук вакытта юктырырга мөмкин шушы булмай үтәл белән. Чөнки бу һава аша үтә торган авыру. Һәм инде без ковид турында да онытырга тиеш түгел, чөнки ковид бит дәвам итә, ләкин башка төрле формаларда. Шуңа күрә аеруча бер-берегезгә игътибарлы булыгыз. Әгәр дә менә бу йөткерү, борынга тумау төшә, яисә 37-дән дә бераз күтәрелгән югары температура бар икән, ялга баруны кичектереп торырга кирәк. Бигрәк тә бу гаилә эчендә караганда. Чөнки бу авыруның үзлегүенә китерә, чит илгә бигрәк тә барганда дәвалану, табибларга мөрәҗәгать итү аеруча кыйммәтле булачак, тиз генә аннан китәргә мөмкинлек юк. Шуңа күрә менә бу үзегезнең сәламәтлегегезгә бик нык игътибарлы. Һәм тагын бер киңәш, ул менә бу аптечка булдырырга. Без аны һәр елны әйтәбез, һәр елны аңлатабыз. Менә кемнең нинди хроник авыруы бар, шуңа карап даруларны хәстәрләп куярга кирәк шушы аптечкада. Һәм шушы аптечкагызны һәр вакытта да менә ял итәргә барганда үзегездән алырга. Кемнең хроник авырулары юк, әмма баласы бар. Монда инде бөтен әйберне үзең байланырга кирәк. Бөтен аптеканы. Суда, шуннан да суга кирип, судан электргә мөмкин төрле шейләр авылыр. Ләкин суның бит аның төрле ял усулы бар. Су өстендә дә менә бу соңгы вакытта бик популяр икән, ял итү саллар да йөзә. Ринат әфәнде сезгә сорау, шуннан да шуның кадәр популярмы бүгенге көндә? Кемнәр моның белән шөгыльләнә? Сезнең практика нинди? Салда йөзү ул сплав. Дип аңлыйбыз инде без моны. Сплав. Һәм ул менә бүгенге көндә актуальмы? Я ул майларда гына ул актуальный. Салда йөзү елдан ел бик танылган. Бигрәк тә чикләр ябылганнан соң кешеләр үзләре өчен эчке туризм ачалар. Орманга, кырларга чыгалар. Безнең Татарстанда нинди урыннарда бар менә бу? Татарстанда бик күп урыннар бар. Кама тамагы шундый урыны бар, анда штольни, пещераларда җирергә мөмкин. Салда йөзү, Казанка һәм Мёша елгалар бар безнең. Сез ничә ел шөгыльләнәсез бу? Мин 2 ел шөгыльләнәм. Бу профессиональ рәвештә? Профессиональ. Бу нидер ярышы да бармы үзегез ара? Яисә ярыш түгел бу үзенә күрә яшәү рәвеше, шуның бер өлешеме?
Профессионаллык мәсәлән, профессионал булган солда язучы профессионал булмаганнан ничек аерыла? Ничек аерыла? Менә мин солда хәзер язасым килсә, мин утырдым, мин бит профессионал түгел. Яисә 2 елдан соң профессионалга әйләнәләрме? Профессионал иләргә кирәк өйрәтергә. Өйрәтәләр вузларда специальный. Так. Кем йөри күбесенчә? Күбесенчә кем йөри? Хатыннарыннан туйган ирләр Гаиләләр киләләрме? Үзләре генә яшь кешеләр киләме? Ничегрәк? Ничегрәк? Безнең турклубта кергәләр гаилә белән, балалар белән йөриләр. Ничә яшьтән, мәсәлән, бала белән килергә мөмкин? Төрле яшьләр 3-4 1 яшь була. Димәк, бу аның кадәр куркыныч түгел. Без уйлаганча. Менә теге күрсәтләр бит киноларда бәрелә, сугыла. 1-2 кыз суюкка да чыгала. Безнең районда шундый елгалар юк. Каяш су бәрелә. Алайса миндә профессионал. Экстремальрәк менә шундый җирләр ул безнең күрше республикада Марида урнашкан дип беләбез. Экстремальный анда юк. Анда да юк. Башкортстанда ялашмасам менә. Башкортстанда әйе. Анда бар. Зур рәхмәт, Ринат әфәнде. Күшик әле без тыңлап, тагын бер ял итүче кунагыбызга Динар әфәнде, сезнең дә без актив ял итүче дип беләбез. Әйме, сез нинди төр ял сайладыгыз үзегез өчен? Миңа күбрәк җәяү йөреше, пеше туризм. Мәсәлән, рюкзагыңны җыясың да, китәсең дә барасың. Әгәр дә эшең туйдырган икән, якын тирәдә кешеләр уже сине Күрдеңме, хатын дип әйтми бирде. Белә, кары яшәгән. раздраша итә башласа, табигать кочагында ял итеп кайту бик файдалы. Нинди маршрут сайладыгыз? Моны без рекламадан соң белербез. Җәй традицион рәвештә ял сезоны, ял үзенә шакырып тора җәйкене. Һәм шуннан да менә ял итүчеләр арасында Динар исемле кунагыбыз иң җиңелен, иң арзанлысын сайлаган ялның әйме рюкзак астында чыктым киттем ди. Ләкин бәлки алай ук җиңел һәм арзанлы түгелдер. Үзегезнең маршрут һәм ничек ял итүгез турында төгәлрәк сөйләп күрсәтегез. Читтән караганда шулайдыр, әйе. Ләкин әгәр дә җыя башласаң әйберләрне, бәяләре бик арта. Ничек аерыла гади турист уже һөнәри туристтан. Гади туристта менә башлаган кеше, яңа гына җыри башлаган кеше, аның спальный мешогы, йокы капчыгы бик зур була, авыр, зур, ярты рюкзакны алып тора. Соңыннан уже, әгәр дә кеше күбрәк йөри икән, аның уже спальный мешогы бәләкәй генә була, һәм ул тагы да җылырак, башка нигә карый, теге зурларга карый. Һәм бәясе дә. Бәясе дә арта, геометрия прогрессиясында арта бәясе. Рюкзак шулай ук инде, башта була гади генә рюкзак, аннары инде теге арканы яхшы тота торган рюкзак була инде, әкренләп җыела. Баштагы мәлдә лучше арендага алырга. Менә быелгы маршрут. Кая барасыз, кая җыендыгыз? Быел уже урап кайттык без автомобильдә. Соңгы тапкыр алайса кая булды? Соңгы тапкыр менә 3 атна элек урап кайттык Кавказ якларын. Адыгейдан башладык һәм Ингушетиягә хәтле барып җиттек. Һәм ничек йөрисез сез? Самолет, поезд ничегрәк? Төрлечә. Бу юлы менә автомобильдә йөреп кайттык, аңа хәтле Төркиядә йөреп кайткан идек. Төркиядә анда рюкзак белән Ликия юлында бик матур җирләр. Менә әйтәләр бит теге активный отдых, нәрсә белән йөрла сулпан ял итүдән дип. Активный ял итү ул тонус бирә организмга. Ял итәсең. Матур күренешләргә карап барып, теге оранында сизелмәй. Хәтта аркаңда бер 12-20 килограммлы рюкзак. Менә шушы маршрутта бит әле шушы ял гына түгел, гел ниндидер бер куркыныч та көтеп тора, әйме? Теге талпаннар, шулай ук менә авырулар, Төркиядә еланнар. Сез аңа ничек әзер булып торасыз һәм берәр шушындый куркыныч очрак белән очрашкан булдымы? Булды. Әзер булып булмыйдыр. Берсендә кич килеп җиткән идем. Ушак яндырдык һәм утырабыз, и бер вакытны таш астыннан не килеп чыкты. Скорпион. Шаян. Беренче тапкыр күргәндә куркыныч инде. Торып чабасың. Мин шаян белән эшлим. Юк, ләкин барыбер араны тота, дистанцияны тота. Дистанция главный бар. Тоже дистанцияны тоттым, аннан соң кайдар югалды ул уже. Яланнар күргән бар инде. Үзегез белән аптечка? Ну, бик кыска гына. Алай артык әллә ни әзерләнеп түгел. Ул кыйммәтрәк чыгамы, жүнрәк чыгамы дигәндәй математика нинди? Төрле вакытта төрлечә. Кайчагында төркем белән барсаң кызыклырак, кайчагында соло поход интереснерак, соло йөрү. Мәсәлән, беренче тапкыр Төркиягә барганда бер үзем генә барган идем. Гел икенче төрле ял итү. Бүтән нәрсә сиңа яңа, кешеләр чит, телне белмисең,
теге татарча, бераз төрек телендә, анда инглиз телендә әзрәк сөйләшәсең, ни тәрҗемәче аркылы бик кызык. Яхшы тәҗрибә. Ага. Кем Төркиягә кадәр барып җитә алмый, алар инде республикабыз эчендә ял итә, һәм республикабызда бик күп глэмпинглар ачыла, бар, бәяләре шул Төркиягә барган кебек. Шулай бит, әйме? Ни өчен аларның бәяләре шундый югары? Элек 3-4 еллык Төркиягә 20-30 меңгә барырга була иде бер атнага. Хәзер андый бәяләр юк. Һәр гаилә белән бару өчен 300-400 мең кирәк. Һәм глэмпингларның бәясе 5-6 меңнән башлана бер көнгә бөтен Ләкин глэмпинг 5-6 мең нәрсә кергән аңлатыйк әле. Менә хәзер безнең авылдан бик күп тамашачылар карый. Һәм аларда сорау: нәрсә соң ул глэмпинг? Сез әйтәсез, ул табиғатка чыктың, кышлар саравын тыңладың, мунчага кирдең, авылга да шул гамәлне эшли бит. Нәрсә белән аерыла глэмпинг? Авылга эшләргә кайтасыз бит инде. Глэмпингка ял итәргә барасың. Бөтен әйбер әзерләнгән, синең өчен уйланган, ашавы, кроватьң чиста ясалган. Глэмпингта нәрсәләр бар? Төрле күлләр, елгалар, урман, коймалар юк, кайнар чаннар, юк, мунчалар, Талпаннар бар, ширкиләр бар, йыланнар бар, куркынычсызлык кагыйдәләре ничек менә? Шын урманга караганда Куркынычсызлык чаралары үтәләме? Әлбәттә үтәлә. Һәм шын урманга карата глэмпингта куркынычсызрак. Чөнки ширемне кисеп торалар, талпаннарга каршы чаралар күрелә. Һәм юллар ясалган агачтан кунаклар рәхәтләнеп үйләренә хәтле сукмаклардан йөриләр. Зарар күргән турист булган. Юк. Һәм шунысы гаҗәп, бу юнәлеш бит елдан артып бара. Менә үзләренең туристлар санын арттыра бара, алар глэмпинглар үзләре дә арта. Нәрсә белән бәйле бу? Кеше чыннан да шуның кадәр арамы, менә шу шәһәр тормышына? Нәрсә белән бәйлисез моны? Глэмпингның урнашуы дип әйтим мин. Чөнки табигать кочагында шәһәрләрдән ерактарак, юллардан читтәрәк булган җирдә урнашкан глэмпингта тавышлар юк, саф һава, кышлар сайрый, йылдыз карга була. Шәһәрдә бит күренми. Шуңа күрә глэмпингларның имин арталар һәм кешеләр дә бу ялны ошата башлыйлар һәм кире кайталар күп. Бу безнең шәһәр бер генә сорау, статистика буенча безнең Казан кешеләре күбрәк киләме, яисә кайткан туристлармы? Казан да күп һәм күрше тирә регионнардан киләләр. Һәр Татарстан, Казан бит инде туризм буенча иң беренче урыннарда тора. Бөтен җирдән киләләр. Һәм Мәскәү, Питер ярата инде. Безнең глэмпингларны, чөнки бездә бик каты арзан диләр. Мәскәүгә караганда. Сез инде глэмпингка нигез салучыларның берсе буларак, иң яхшы глэмпинг нинди глэмпинг ул дип саныйсыз? Безнеке дип әйтәчәк хәзер. Юк, мин алай әйтмим. Без хәзер безнеке нәрсә булырга тиеш анда менә? Монда шәп ял итер өчен. Иң бик яхшы сорау, иң яхшы глэмпингның 3 кагыйдәсе бар. Урман, су янында булу, күлме, елгамы, чишмәме, диңгез булсынмы, һәм таулар, һәм яки тауларак җир булса, глэмпингта вакыт уздыру иң матур була. Чөнки синең тирә-юнендә бөтен матур әйбер җыелган бер җирдә. Менә шул булса иң яхшы була. Һәм кунаклар өчен бөтен кирәкле әйберләр ясалса, анда кино карарга, ашау булса, яки берәр нинди Wi-Fi булса, юк, киресенчә телефоннарны аларга кирәк. Менә бу табигать белән үзенә күрә күзгә күз карашып, үзе белән генә калу дип аталадыр инде, әйме? Яхшы, без сулар турында әйтеп сөйләштек, урманнар турында гомумән алганда, әйдәге җәйге ялда тагын нинди очраклар булырга мөмкин һәм нинди куркынычсызлык кагыйдәләрен исәптә тотырга тиеш гади граждан. Шул турыда мөмкин булса, менә төп кагыйдә ул максус оештырылган җирләрне сайларга, пляжларны, балаларны бер кашан да бер үзләрен сулыкларга җибәрмәскә, бергә суга керәсез, бергә судан чыгасыз. Яр буеннан менә шул максус оештырылган пляжлар яныгызда булмаса, сулыклар күп бит инде безнең республикабыз бай сулыкларга. Әлбәттә, кыйнасыгыз килсә, монда кызык көнне яр буеннан ерак йөзеп китмәгез. Яр янында гына башта яхшы йөзә белә торган кеше яр буенны карасын, текә булмасын, шуннан соң гына менә яр буенда шунда гына йөзәргә, ерак йөзеп китмәгез. Үлем очраклары булмадымы әле менә бу су коены сезоны башланган вакыттан?
Birinci июньнән карасак инде койны сезоны дип, Аллага шөкер, очраклар теркәлмәде. Булай ел башыннан карасак, кызганычка каршы 14 кешенең гомере өзелде, шулар арасында балалар да бар. Ул Бөгелмә һәм Кукмара районнарында. Сәбәпләре? Сәбәпләре балалар бер үзләре әти-әниләрсез классташлары белән, яшьтәшләре белән сулуклар янында уйнап, ялгыш кына төшереп, берәр уйнаган әйберләрен сузылып, суга төшеп китәләр. Шуңа күрә тагын бер тапкыр дип кез бер балаларыгызны бер үзләрен җибәрмәгез сулыкларга. Әңгәмәләр уздырырга кирәк балалар белән, гел шуны истә төшерергә кирәк. Бер үзләр йөрмәсеннәр. Ашау, эчү һәм аңа караш турында да без искәртеп узабыз, чөнки җәй көне кайбер ризыклар, аеруча куркыныч, эчемлекләр кайсыгызга мөрәҗәгать итер? Ашау эчү режимы. Айдар, син беләсеңдер мәгән. Беләсезме, менә ашау эчү дигәннән, менә азык-төлек әйберләрен беренчедән сатып алу урыннары. Бу моңа бик игътибар итәргә кирәк. Хәзер бит инде безнең теге карбызлар да килә башлады. Аннан соң яшелчәләр, җиләк-җимешләр һәм бу инде күбрәк Роспотребнадзорга караган таләпләр, алар тәкъдим иткән таләпләр. Ләкин без барыбыз да кагыйдәләрне белергә тиешбез. Бу инде шәхси гигиена, ковид вакытында без моны бик яхшы үзләштергәнбез. Дип уйлыйбыз, сабак алганбыздыр, кулларны юу һәм азык-төлек, шушы җиләк-җимеш, яшелчәләрне юу һәм әгәр дә сез глэмпингка махсус үзегезнең ризыгыгыз белән барасыз икән, яисә мәсәлән поездда 2-3 тәүлек мәсәлән шул Сочига яисә башка шул якларга, җылы якларга барасыз икән һәм үзегез белән ризыклар аласыз икән, махсус җайланмалар булдырыгыз. Кичкенә генә суыткычлар, ризыклар бозылмый торган. Һәм инде күп очракта менә шул поезд составларда безнең теге масса күләм мәгълүмат чараларыннан алынган мәгълүматлар буенча кондиционерлар эшләми. Андый очраклар күбәя бара. Ни өчендер алар эшләмиләр. Шуңа күрә ризык бозылмас өчен һәм инде ишәк авыруы булмас өчен, хастаханәгә ятмас өчен, әлбәттә, менә шушы җайланмаларны булдырырга кирәк. Алар кыйммәт түгел, ләкин ризык бозылмый. Өстәмә сорау бирергә әле Гүзәл ханыма. Гүзәл ханым, менә киселгән карбызлар саталар. Ярыймы аларны алырга? Табиб буларак нинди киңәш? Бик тәмле, мин кич ашадым. Мин киселгән арбузны алырга киңәш итмәс идегез. Ни өчен? Чөнки бит аны тикшерергә кирәк, бәлки ул бактериологик дидә ягыннан чиста булмау мөмкин. Кайчан киселгән, ул күп утырган, кая торган, киселгән һәм кайчан ул полиэтилен пакетка тыгып куелган һәм кояшта күпме вакыт булган. Ярый, яшелчәләрне, җиләк-җимешләрне гади кайнар су белән генә җуыргамы, содалап җуыргамы алайса? Кислота белән мәсәлән. Бик дөрес сорау бирдегез, чөнки мин бер-ике сүз әйтмәкче идем. Шундый инфекционный кәсәлләр чирләр турында онытмаска аны кирәк. Җәй килгәч, әлбәттә, ул тышкан бизгәгән. Хәзер кешеләр җиләк булам быел, җиләккә чыгып китәләр. Җиләкне тауларда, урманларда, җыяларда, җыйган вакытта рәхәтләнеп, ашап та тукланып кайталар, макталалар, сөйлиләр, бик канәгать булалар. Шуны әйтергә кирәк, без бит эндемик регион шул бизгәк буенча. Шуңа күрә тышканлар, ул кыргый тышканлар, рыжая полевка диябез аны урысча бит. Тирә-якларны, табигатны пешерәләр. Үзләренең экскрементлары буенча. Инде сидек бук дигәндәй менә простой гына әйткәндә, җиләкләрне дә тирә менә шул сезнең кемпингларда ял итәләр, әйбит, палаткаларда ял итәләр, анда бит кунып та калалар, әйбит. Шул вакытта бизгәкне тышканны онытмаска җәмәгать. Ул бит тышкан, бөтен җирне пешерәтә белә. Ачык калдырмаска суларны, ризыкларны ябырга әлбәттә. Чөнки пешеранса 14 көн үтсә,
Шул бизгәк белән кеше авырый. Ул бик начар, бик авыр. Җиләк җыйганда гел миннән көләләр. Эй, кыланган буласың, җиләкне менә шул вакытта өзеп ашаганда тәмле була ул дип. Мен әйтәм, тәмле булыр сезгә хастаханәдә ятканда. Шуңа күрә ял ул менә чыннан да күңелле рәхәт булса да, һәр вакытта да сакта торырга кирәк. Һәр вакытта да ял күңелле, куркынычсыз узганда гына. Шуны әйтеп тамамлыйк әле без тапшыруны. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Бик кызык тапшыру булды һәм файдалы тапшыру. Әйдәгез. На самом деле просто сорау бар иде.